Исәнмесез укучылар. Бүгенге татарча онлайн дәресебезне башлыйбыз. Бүгенге дәрестә эшпошмакның мәйданын исәпләү формуласын чыгарырбыз. Формуланы чыгаруга күчкәнче төп төшенчәләр белән танышыйк. Эшпошмакның бер ягын гадәттә аның нигезе дип атыйлар. Нигез сайлап алынган булса, бийеклек сүзеннән эшпошмакның нигезенә үткәрелгән бийеклеге турында сүз барганлыгы аңлашыла. Теорема. Эшпошмакның мәйданы аның нигезе белән бийеклеге тапкыр чыгышының яртысына тигез. Әлеге теореманы исбатлыйк. Исбатлау өчен ABC эшпошмагы алыйк. AB ягын аның нигезе итеп сайлап алсак, нигезгә CH бийеклеге үткәрик. Ягъни алабыз ABC эшпошмагы, AB нигез, CH шушы нигезгә үткәрелгән бийеклек, димәк CH һәм AB алар перпендикуляр. ABC эшпошмагының мәйданы нигез һәм бийеклекнең тапкыр чыгышларының яртысына тигез икәнлеген исбатларга кирәк. Исбатлау өчен ABC эшпошмагын ABDC параллелограммына тутырыйк. ABDC параллелограммының мәйданын исәпләр өчен AB нигезен CH бийеклегенә тапкырларга кирәк. S ABC эшпошмагының мәйданы булсын. ABDC параллелограммның мәйданы икенче яктан ABC һәм CBD эшпошмакларының мәйданнары суммасына тигез. Үз чиратында ABC эшпошмагы һәм BDC эшпошмаклары үзара тигез. Беренчедән, BC ягы уртак. Икенчедән, ABDC параллелограмм булганлыктан AC һәм BD ягы үзара тигез. Шулай ук капма-каршы яклар булып CD һәм AB яклары тигез була. Демәк, эшпошмагның 3нче билгесе буенча, эшпошмаклар тигезлегенең 3нче билгесе буенча, әлеге ике эшпошмак тигез була. Тигез фигураларның мәйданнары да тигез булганлыктан, демәк, ABC эшпошмагының мәйданы CBD эшпошмагының мәйданына тигез була. Демәк, ABC эшпошмагының мәйданы параллелограмм мәйданының яртысына тигез була. Икенче яктан AB һәм CH тапкыр чыгышының яртысына тигез була. Теорема исбатланды. Беренче нәтиҗә. Туры почмаклы эшпошмакның мәйданы катетлары тапкыр чыгышының яртысына тигез. Рәсемнән күренгәнчә, ABC эшпошмагы туры почмаклы, BC һәм AC катетлар. Димәк, бирелгән туры почмаклы эшпошмакның мәйданын табыр өчен BC һәм AC тапкыр чыгышының яртысын исәпләргә кирәк. Икенче нәтиҗә. Ике эшпошмакның бийеклекләре тигез булса, аларның мәйданнары чагыштырмасы нигезләре чагыштырмасына тигез. Ягъни, әгәр BH һәм NY тиңдәшле рәвештә ABC һәм MKN эшпошмакларының бийеклекләре һәм шулай ук BH һәм NY тигез булса, ул вакытта түбәндәге тигезлек үтәлә. Онлайн дәресебезнең теория өлеше тәмам.